dövlet elemlerin kuterege hazırlan. Sülgün aklı şakmaklı, bir jırlamay bulmaz indi siz oynagan tokmakны. Nurbanu deyim. Halim canım. Nurbanu, benim galuşlarım koya kuydunuz benim galuşlarımны. Soң ayak astında urununda bit. Tilese koya kuyu bitireler degen, понимаешь? Koya iken. Ya Allah. Tarı jiri, kinder jiri, tarı jiri, kinder jiri, tarı jiri, kinder jiri, tarı jiri. Hey. Karale, nindi temli iş çıkan. Nerse pişiresin anda? Sen tırganşı deyip mine maylı tabada kıymak şıжlatıp alırga buldum әлі. Şeylep olay da tiz bul, kunaklar da koytup jite. Әткей, сәлем. Kimler koytkan? Esselamu aleyküm, hayırlı günler. Seni min koyttığız mı? İyi, var da yaxşı. Да, хорошо. Bolalar, ne qarab turasız? Esenleştiniz mi? Привет, бабуля, привет, дедуля. Деда, баба, хай. Eydegiz balalar. Şeyle balık, türden uzığız.
Әнкәй, нет времени, вакыт юк. Әнә бит такси көтеп тора. Да, путевка. Дубайга кайтып китәбез. Hey, дамба дисеңме соң сен кызым? Әнә бит, ак идел, иске идел, ирнәш. Тапканнар шунда, Дубай имеш. Ну, Дубай даже классно, әткәй. Ага. Все, пока. Чмоки-чмоки. Сау бул, бабай. Сау бул, әби. Әйдә инде. Балаларны монда калдырабыз, яме әткәй. Ой, Маратигым, мой сладкий, Аминюшкем, әйбәт кенә булыгыз, яме. Балалар, Марат, Әминә, әйдәгез, шәйләп алабыз, утырыгыз. Щас, бабушка. Коя, әллә миннән дә саңгыраурак инде сез. Ты чё, бабай? Нәрсә дип әйтүең бу, улым? Бабакай, әбекәй диген. Ок. Анысы нәрсә тагын? Ипигә ягы башыйлармы аны? Ну ты, бабай, даешь. Это же значит ярар. Шулай менә. Әстәгә. Әнкәсе. О! Эй, Саша, ярырга гына. Марат кайткан. Сәлам. Марат, әйдә безнең белән балыкка. Это кринж. Әминә, привет. Киттек безнең белән җиләккә. Мин җиләк яратмый. У меня же ногти. Марат, улым, кил әле монда, кил. Әйдә. Хәзер мунча ягасы бар, утын ташып алабыз, әйдә. Бабай, сейчас, иду. Да, Кать, привет, я в деревне. Вот, смотри, у нас дом, тут утки ходят, куры. Привет, бабай. Әминә, кызым, Да, что такое, Аби? мунчага су ташыйк әйдә. Эй, әткәсе, бөтен эшне үзебез эшләдек бит. Күрик чарасын. Шулай, әнкәсе, шулай. Әлли бәбкәсе, кая киткән әнкәсе, ничек бер җай табасы, телефонын аласы. Йоклагыз, балакайлар. Галимҗан бабагыз хәл итә. Марат, ты мой телефон не видел? А ты мой планшет не видела? Где? Да тут же они где-то лежали. Где? Ну тут. Бабай, телефон һәм планшет кайда? Улым, безнең авылда бит эш бабай бар. Шул алып киткәндер аны. Что за бабай? А он вернет нам телефон? Менә әбиегез белән бәйрәмгә баргач, шунда күрерсез. Kirpegimden güller dama, görsem yüreğim yana. Vay can
şəlik uğran Basıb gitken yolun Kürsəm gözün körgəndəy bulan Basıb gitken yolun Kürsəm gözün körgəndəy bulan Hurra! Hurra! Bak bir şapkın dalga elgənin kim körgən Körşe bulup körşe tırıp yar bulasın kim bilgen Körşe bulup körşe tırıp yar bulasın kim bilgen Oy can yırkın muran Tukma vay şəlik muran Basıp gitken yolun Kürsəm gözün körgəndəy bulan Basıp gitken yolun Kürsəm gözün körgəndəy bulan Hey! Gitken yolun Kürsəm gözün körgəndəy bulan Basıb gitken yolun Kürsəm gözün körgəndəy bulan Hey! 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 Tara jiri jirigna, tara jiri jirigna, tara jiri jirigna, tara jiri jirigna. Tapır da tapırga basayı gale, oynap gülüp jırlap biyip көңіл aşayı gale. Biye ele tara jiri kiyine, tapır da tapır biye sen көңіллерім siyine. Tara jiri jirigna, tara jiri jirigna, tara jiri jirigna, tara jiri jirigna. Сайры тұрған сандуғаштың тауышында мұңы бар Еш болсам да жүрегімнің мәңгісіме суды бар Алын алайық әлі, гүлін алайық әлі Хәнәуи абый дейінне бейіп алайық әлі Алын алайық әлі, гүлін алайық әлі Хәнәуи абый дейінне бейіп алайық әлі Сөлгі мақлы, шақмақлы Bir жарламай болмас енді сіз ойнаған тақмақны Оппозиция әрі мұла кие білмәгенлерге Башларыңны әрі мені сие білмәгенлерге Оппозиция әрі мұла кие білмәгенлерге Башларыңны әрі мені сие білмәгенлерге Тары жири jirgina, tara jiri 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 jirgina. Сөлгі мақлы, шақмақлы, бір жырламай болмас енді сіз ойнаған тапмақны. Қая бір бейіп алайық әлем әлі қызым. Hey, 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 hey. Ұлы юлда қия көлермен ішкесі қылқы бек, бұшырларны бүтін дүния халқы жырлаған кебек. Жекелегі жерде піші құранықы ағашта, рәхат яшагыз достарым бізден ойырылғашта. Жекелегі жерде піші құранықы ағашта, рәхат яшагыз достарым бізден ойырылғашта. Саумы құяш, саумы яңа күнім, исәнмісіз шәшкә, гүлләрім, исән саумы дуслар, туғаннарым, урманнарым, шишмә, күлләрім. Нинди матур, иркен, саф һавалы, нинди күркәм безнең ягыбыз. Кайда барсың, бездәгедәй яклар. Үзәл дә соң туган ягыбыз, актанышыбыз.
Үткәндәге белән элемтәне югалтмас өчен мәңгелек омтылыш яши. Гомер сәгатьләре туктап тормый, алга чаба. Сәгать телләреннән калышмый, заман да алга йөгерә. Яңа ачышлар, идеяләр туа. Яңа технологиялар барлыкка килә. Замана үзгәрә. Без үзгәрәбез. Яңа идеялар белән алга һәм бары тик алга. 2022 елда Россия Федерациясе президенты тарафыннан алдынгылар хәрәкәте барлыкка килде. Башка вакыт үтән буын килде. Яңа идеялар белән алга, бары тик алга. Беренче булырга вакыт, хәрәкәттә беренче. Без Рәсәйлеләр, без патриотлар, без теләсә нинди биеклекләрне яулаячакбыз. Без илебезнең тарихын хәтерлибез һәм барлыйбыз. Без ышанабыз, алдынгылар хәрәкәтенең зур юлы бар. Иҗат, үсеш һәм уңыш юлы. Алда бик күп якты вакыйгалар, кыю планнар һәм яңа дуслар. Безнең вакыт, Якты тәэсирләр вакыты. иң кадерле хыялымны тормышка ашыру вакыты. Чөнки мин хәрәкәттә. Без хәрәкәттә. Алдынгылар хәрәкәте 13 төрле юнәлештә эш алып бара. Без беренче агымыбызда 5 төрле юнәлешне алдык. Сүзне төркемнәребезгә бирәбез.
яки ичкәндәдер Сабыр гына көчне саклагыз Ут шикелле бозлар тагын кызар Уйный бүген уйный аклар Ышана мин ышана Ышанудан туктамам Ышанучы миллион Алан, урәкот, рапортларны башлыйбыз. Хөрмәтле өлкән Айдаман, тапкырлар һәм зирәкләр аланы төркеме 20 кеше күләмендә төзелде һәм әзер ачылу тантанасына әзер. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Султанов Альмир. Рапорт кабул ителде. Өлкән Айдаман, Алтын йөрәк төркеме 22 кеше күләмендә бүләк аланына ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Искәндәрзадә Алинур. Рапорт кабул ителде. Хөрмәтле Өлкән Айдаман, Рәсәй балалары төркеме 23 кеше күләмендә бүләк аланыңны ачылу таласында төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Тайсина Марьям. Рапорт кабул ителде. Hörmətli Өлкән Айдаман, Акбарс төркеме 23 кеше күләмендә бүләк аланны ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапорт тапшырды төркем башлыгы Ибеген Галина. Рапорт кабул ителде. Хөрмәтле Өлкән Айдаман, төбәктә төркем 23 кеше күләмендә бүләк аланын ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Азизова Амина. Рапорт кабул ителде. Хөрмәтле алан җитәкчесе, барлык төркемнәр дә бүләк аланның беренче ачылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды Өлкән Айдаман Гөлназ Салахова. Рапорт кабул ителде. Хөрмәтле балалар, хөрмәтле аланыбызның кунаклары. Ниһаять, безнең көтеп алган җәй җитте. Безнең бүләк аланы балаларны ял итәргә, кабул итәргә әзер.
Безнең аланыбыз бик матур. Монда бик рәхәт. Бигрәк тә сез, балалар, сезнең килү белән безнең аланыбыз тагы да матураеп китте. Сезнең арада безнең Татарстан Республикасыннан гына түгел, Актаныш районыннан гына түгел, Рәсәйебезнең бик күп регионнарыннан килгән балалар бар. Рәхмәт сезгә килүегез өчен. Сез тагы да ямь өстәдегез безнең Актанышыбызга, бигрәк тә безнең бүләк аланына. Сезнең ялларыгыз матур булыр, файдалы булыр. Сез монда матур истәлекләр белән генә кайтып китерсез дип өметләнеп калабыз. Ялларыгыз күңелле булсын, исән, имин булып, барыгызны да бәйрәм белән 2023 елның бүләк аланының беренче агымын ачык дип белдерәм. Бүләк аланының беренче агым әләмен күтәрергә. Хәзер аланыбызның түренә безнең килгән кунакларыбызны бирегә чакырам. Хәерле көн, хөрмәтле алан. Сезне үзебезнең гимназия базасында күрергә без бик шатбыз. Безнең инде монда биредә 3нче ел рәттән килә торган балалар да бар. Чөнки безне яратып киләсездер инде, без инде моның өчен тагын бер кат шат. Бу сменада сез матур гына ял итеп, сау сәламәт, туган телебезне өйрәнеп, китеп үзегезнең әти-әниләрегезгә, туганнарыгызга менә нинди төбәктә булдыгыз, Татарстанны ничек күрдегез, барысын да кайтып җиткерерсез дип уйлыйбыз. Исән-имин ял итегез балалар, матур яллар сезгә. Хәзер мин сүземне үзебезнең муниципаль район башлыгы Ленара Факовичка бирәм. Хәерле көн, кадерле балалар. Безнең бүләгебезнең җитәкчеләре, дети, наши вожатые, наши уважаемые гости. Мы рады приветствовать вас в прекрасной земле Республики Татарстан, в Актанышском районе. Самый красивый район, самое красивое место. Вот то, что вы здесь находитесь, примите это как подарок. Это подарок судьбы, подарок и название нашего детского оздоровительного лагеря «Буляк», то, что переводится подарок. Пусть те дни, которые вы здесь проводите, навсегда остаются в ваших сердцах. Никогда не забывайте те места, где вы живете. Вы с разных регионов, с разных городов, с разных республик приехали. Любите свою родину, любите свой народ, научитесь уважать старших. И никогда не забывайте, что на земле есть Актанышский район и оздоровительный лагерь «Буляк». Так что
Только побед, только алға балалар. Барығызды да шын көңілден бүгін лагерінің ашылған күні белән тәбрик итәм. Бу сезгә шуннан да бүләк, зур бүләк тормышыгызда, тормышыгызның тормыш тарихының бер битендә матур истәлек булып калсын. Монда булган дуслыкны, монда булган аралашуны гомер буена алып барыгыз. Туган җирләрегезне яратыгыз. Илебезне яратыгыз. Шын йөрәкле шәхесләр булып үсегез. Никогда не бойтесь быть простыми, но всегда оставайтесь самим собой. Так что удачи, здоровья, благополучия и хорошей дружбы между собой. Рахмат сізге. Өз енді біздің Зульфия Хафизовнаға, ол біздің бик көтілген қонақ, ол фонд Возрождениенің жетекшісі. Балалар, сіз барығызда Мендебір Шариповичны білесіздер енді, аның фонд Возрождение бар. Білен Бұлғарыны, Свияжскін түзіклендірген фонд, һәм біздің полилингвал мектептеріні түзіген фонд. Білен аның жетекшісі Зульфия Хафизовна. Бүгін ол бізде қонақта, білен сізні құтылар үшін Қазаннан хәтлі келді. Ол Зульфия Хафизовна сөз сізге. Xeyirli gün, barığızға да біздің 10 өлкәдән келген Мәскәүләр бармы? Так, Саранск, Тюмень, Удмуртия, Башкортостан, Курган, Тан кімні ұныттым? Саратов, Перим, Оренбург. Менә шундай күңелле төрле төбәкләрдән бүген мин сезгә менә әйтеп китерде инде безнең беренче президентыбыз. Тумышы белән Актаныштан Ментимер Шәриф Шәймиев сезгә зур сәламнар алып килдем. Әлбәттә, Ментимер Шәриф менә Адымнар мәктәбен төзегәндә, Адымнар дип атладык без аларны. Бу үч тел өйрәнә торган, күп тел өйрәнә торган полингвал мәктәпләрне ул вакытта без тулысынча белергә тиеш үзебезнең туган телебезне, рус телен, инглиз телен һәм истәмә башка телләр. Менә сез бүген монда, бу аланда бик матур биергә дә, җырларга да өйрәнәсез, өйрәнгәнсез дә инде. Ләкин татар телендә матур итеп сөйләргә дә өйрәнеп китәрсез дип өметтә калабыз. Шулаймы? Бер-берегез белән аралашып, менә Элинар Рафакович та әйтеп китте, сезнең бу мәңгелеккә бик матур исегездә калсын бу көннәр. Шундый матур кояш, шундый матур алан һәм әлбәттә сезгә шундый шартлар тудыручы барлык җитәкчеләргә зур рәхмәтебезне әйтәбез. Һәм теләк, менә бу аланнар күп булсын, монда өйрәнгән бөтен шигырьләрегезне үзегезнең дусларыгызга да кайткач алар белән аралашып, бүлешергә онытмагыз. Һәм әлбәттә бер-берегез белән ихтирам белән бергәләшеп сөйләшкәндә башкаларның тарихын белсәгез, ул вакытта үзегезнең тарихыгыз тагын да кадерлерәк була. Уңышлар сезгә. Новая волна поднимает меня в движение. Открываю себя, новых целей. Горизонт нас вдохновляет и зовет. Этот ветер молодой, вверх крылья. Лети со мной, улыбайся и дерзай. В твоих руках все знаешь. Дай мне скорее руку, знай. Тут нет скуки, там, где сбываются мечты. Тебе есть место, и ты будь. Глаза горят, мы с тобой. В новом ритме только вперед движение первых. Мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Летим, ай-я!
води мосты, помни корни свои. Быть человеком должен ты, доброта спасет мир. Голос нам знаком, расстояние нипочем. Разбегайся и взлетай, помни движение силы. Дай мне скорее руку, знай, тут нет скуки. Там, где сбываются мечты, тебе есть место, и ты бой. Назад горят мы с тобой, в новом ритме только вперед. Движение первых мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья. Вместе навсегда. Летим! Айда! Марат, oğlum gel hele bunda. Mene sina. Senin dostun telefonu. Yok babay, gerek mi? Mene, benim dostlar. Молодцы, балалар. Шәп булды. Шәп. Знай, тут нет скуки. Там, где сбываются мечты, тебе есть место, и ты бой. В глазах горят мы с тобой, в новом ритме только вперед. Движение первых мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья. Вместе навсегда. Летим! Мечты, роди мосты, помни корни свои. Быть человеком должен ты, доброта спасет мир. Голос нам знаком, расстояние нипочем. Разбегайся и взлетай, помни движение силы. Дай мне скорее руку, знай, тут нет скуки.